20 saat 30 minut efirde Татарстан haberleri programmasının tüp çıkarılışı stüdiyada Feniz Kamal. Россияда үлішче мобилизация бара. Бүгін Татарстаннан шақырылушылар білен президент Рүстем Минниханов аралашты. Оларына жию пункты Қозан экспо көргезмелер өзегінде бұлдырылған. Башқаланың танк училищесінде туплана тұрған харби частеріні урнаштыру үшін палаткалы лагерь ясалған. Президент әлігі урынлардағы ешау шартлары білен танышты. Барлық керек-кереклар білен тәминтелер ме, нишик ошаталар, медицина ярдәме күрсәтәләр ме? Қарап шыққай Рүстем Минниханов жетекшілерге екілемелер де берді. Бұл хақта Гүлнәр Сайфетдинова. Үліші мобилизацияға әлегушілерінің бір үлішін Қозан экспо майдандарына урнаштыралар. Бұл алар үшін уақытлыша жиылу пункты. Ягудин Фанзиль Фаритович, выйти из строя. Второй батальон, вторая рота, третий взвод. Исемлікні текшіру документларыны барлау ял иту урынларын билгелеу. Эш бірнеше күн дәвамында туктаусыз алып барыла. Кімдер инде урнашып үлгерген, кімдер килегіне. Олар белән Рүстем Минниханов аралашты. Ул ир-егетләрнең ял иту урыннары һәм туклануы ничек оештырылганын карый, үзләреннән сораштыра. Кайнар ризык белән Казанның азык-төлек һәм социаль туклану департаменты тәэмин итә. Көнгә 3 тапкыр ашатабыз, бөтен ризыгыбыз кайнар. Комбинатта без аны әзерлибез дә, кайнар килеш монда алып киләбез, линия раздачадан ашатабыз. 4 ашхана зонасы ясалган. Президент төп игътибарны сыйфатка бирергә кушты. Ул шулай ук медицина сак пункты, күчмә сәүдә нокталарын карады. Кичә килдек, барсы да ибет, бөтен нәрсәне бирделәр, жалобалар юк. Безне определяйтлар батальоннарга, без комендантский батальонда, булай по расписанию бөтенесе. Условиялар бик яхшы, киендерделәр, ашау да бик әйбәт. Бүләләр инде, кайсын кем нинди подразделениега наручение башлана диләр. Рүстем Минниханов санитар шартларының ягъни чисталык кирәклеген ассызыклады. Аның кушуы буенча якын арада күчмә мобиль мунчалар куелырга тиеш. Чакырылучыларны монда 1 октябрьгә кадәр туплаячаклар. Шуннан соң әзерлек башлана. Үліші мобилизацияға әлегушілерін ең башта Қозан танк училищесін алып келелер. Мұнда жиылалар, оларны киіндірелер, военный амбунированияға ошаталар, онары снаряжайтталар, и онары полигонға жіберелер. Бізге форма одеждалар. Мұны шекелі мұна курсантлар тоже по осени киіндіргенлер, жылы кием. Бу Қозан танк училищесінің хәрби частьләрне урнаштыру буенча палаткалы лагере. Ул 2500 кешене сыйдыра ала. Рүстем Минниханов биредәге шартлар белән дә танышты. В порядке? Но меню одно и то же, что на экспорт. Понятно, чтобы нормальное качество было. Биредә дә юыну, туклану, ял итү урыннары бар. Ашау 2 сменада оештырылган, 2 катлы караватлар куелган, җылыткычлар урнаштыралар. Барлык уңайлыклар да булырга тиеш ди Рүстем Минниханов. Гөлнәр Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүгін шулай Рүстем Минниханов Татарстанда гражданнарны үлішчә мобилизациялау буенча чакырылыш комиссиясының чираттагы утырышында уздырды. Президент әлеге комиссияның рейсы булып тора. Хөкүмәт йортында узган җыелыш районнар белән видеоконференция режимында үтте. Төп доклад белән хәрби комиссар Сергей Погодин чыгыш ясады. Ул бүгенге үлішчә мобилизация буенча оператив мәгълүматны җиткерде. Бүгін үлішчә мобилизацияның 6-нчы көне иде. Көн сайын республика районнарындагы хәрби комиссариатлар чакыру кәгазьләре тарафа. Исемлекләрне барлы йөздәгән кешене хәрби җыеннарга зоталар. Бүген Лаиш, Биектау, Балташ, Яшелүзән районнарыннан ир-егетләр Казанга юл алды. Яшелүзән илнең оборона тормагына үзеннән зур өлеш кертә торган шәһәр. Калада 2 зур оборона предприятиесе эшли. Шуңа да яшелүзәнлеләр өчен ватанны саклау, туган ил өчен җаваплылык дигән сүзләр аеруча зур мәгънәгә ия ди шәһәр җитәкчелеге. Тулырак Рания Абдрахманова. Яшелүзән районы хәрби комиссариаты. Юлга чыгар алдыннан чакырылучыларга инструктаж уздыралар. Үзең белән нәрсә алырга, кая баралар, кайда җыелалар. Илшат Җамалиевка повестканы өенә алып килгәннәр. 2000нче еллар башында эчке гаскәрләрдә хезмәт иткән булган. Ябык статустагы Саров шәһәрен саклаганнар. Шул шәһәрне саклаган идез. Полностью ябык шәһәр. 2 ел хезмәт иткән. Мин хатым зата инде. Балалар китте мәктәпкә.
Біреулер үшін повестка күтмәгәндә килсә, икенчеләр аңа әзер була. Для меня был сюрпризом, мне позвонили. Сергей Дементьев Севастопольдә диңгез пехотасында хезмәт иткән кеше сержант. Өлешчә мобилизация игълан ителүгә чакырыла. Әйберләрен җыеп, тиз арада килеп җитә. Надо будет, это вы позовете. Кирәк булса чакырырсыз дип әйткән идем, чакырдылар менә. Моңа мин тыныч карыйм. Мине озатучылар күңелсезләнә. Үземә аларны тынычландырырга туры килә. Киресенчә, сез безне елмаеп озатырга тиештем. Скажем так, позитивный даже. Чакырылучыларны озатырга гаиләләре, туганнары, якыннары килгән. Самые лучшие пожелания, чтобы оставаться сильным духом и верить. Главное верить. Все будет хорошо. Надеемся, что живой, здоровый придет. Исән-сау әйләнеп кайтыр дип өметләнәбез. Безнең белән бергә яшәвен, эшләвен дәвам итәр дип көтәбез. Барда яхшы булачагына өметләнәм. Все будет хорошо. Бүген Яшел Үзәннән егетләрне 3 автобуста алып киттеләр. Көн сайын берәр төркемне озаталар. Яшел Үзәндә 21 сентябрьдән башланды. Хәзерге вакытта җыелыш чаралары үткәрәбез. Бар нәрсә план буенча бара. Аларны баргач каршы алалар. Аргабеләрдә распределение була. И аннан соң инде уже боевой подготовка башлана. Өлешчә мобилизация буенча китүчеләрнең гаиләләренә барлык төр ярдәм күрсәтеләчәк диделәр район хакимиятендә. Яшел Үзән халыгы ул бик патриотик. Без зур гаилә шикелле бергә яшәп ятабыз. Бүген дә халык күп килде. Бөтен сораулар нинди бар безгә кирде. Без эшкә алабыз. Мин үзем контрольдә тотам. Республиканың һәр шәһәр һәм район хәрби комиссариатында бүген шундый эшләр дәвам итә. Чакырылучылар Казанга озатыла. Яшел Үзән районыннан Рания Абдрахманова, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы. Россиянең цифра министрлыгы өлешчә мобилизация буенча алынмау мөмкинлеге булган белгечләр исемлеген игълан итте. Бу IT, элемтә һәм медиа тармагындагыларга кагыла. Мондый хукуктан файдалана алучылар исемлегендә 195 белгечлек бар. Айрым алганда аккредитациясе булган IT компанияләр, финанс оешмалары, элемтә операторлары, масса күләм мәгълүмат чараларында эшләүчеләр. Мобилизациягә алынмау мөмкинлегеннән файдалану өчен аларның югары белеме булуы һәм тулы эш көне буенча эшләүләре дә кирәк. Моннан тыш оешмада никадәр мөһим функция башкаруны да игътибар итәчәкләр. Бүген Удмуртиядә Ижау мәктәбендә килеп чыккан фаҗига буенча матәм көне игълан ителде. Ул 29 сентябрьгә кадәр 3 көн дәвам итәчәк. Кичә иртән 88-нче мәктәпкә шушы шәһәрдә яшәгән 34 яшьлек Артем Казанцев бәреп керә һәм ата башлый. Тикшерү комитеты мәгълүматларына караганда 17 кеше һәлак була, шуларның 11 балалар. Тагын 25 кеше яраланган. Зыян күрүчеләргә һәм якыннарына Татарстан табиблары да ярдәм күрсәтте. Бүген фаҗига булган урынга Россия тикшерү комитеты башлыгы Александр Бастрыкин килеп биредәге мемориалга чәчәк салды. Татарстан мәктәпләрендә иминлек чаралары тагын да көчәйтеләчәк. Бүген республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгында узган җыелышта шундый карар кабул иттеләр. Белем бирү оешмаларына ата-аналар мөрәҗәгать итә һәм балаларның иминлеген саклау мәсьәләсен күтәрә. Хәү-хәтәрне кисәтү төймәләре эшлиме, күзәтү камералары, кертү-чыгару турникетлары төзекме? Хәзер шуларны тикшерәләр. Шулай ук директор һәм укытучыларга инструктаж та уздырыла. Экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча шалтыратып, мәгариф учреждениеләренең куркынычсызлыгы турында мәгълүмат алырга мөмкин. Бүген Лаеш районына эшлекле сәфәре барышында Фәрит Мөхәммәтшин мәктәпләрдә иминлекнең ничек тәэмин ителүендә карады. Ул Советлар Союзы герое Борис Кузнецов исемендәге мәктәп белән таныша. Монда 500-дән артык бала укый. Берничә ел элек аны капиталь төзекләндергәннәр. Янгын чыгуны кисәтүче автоматлаштан сигнализация, бина эчендә һәм тышында видео күзәтү камералары урнаштырылган. Мәктәп шәхси сак хезмәте предприятиесе белән килешү төзегән. Махсус хезмәткәр көн саен иртәнгә 7-дән кичке 7-гә кадәр кизү тора. Ике хәвеф төймәсе дә бар, берсе каравылчы бүлмәсендә, икенчесе директорда. Фәрит Мөхәммәтшин тәрбия һәм кисәтү эшләрен тагын да көчәйтергә кушты. Классные руководители должны аккуратно за этим делом следить, каково поведение детей. Нет никаких-то отклонений. Мы учились, у нас классный руководитель, Бог и царь был. Нина Ивановна Домнина в русско-актарской средней школе. Она о всех детях все знала. Кто родители, кто там пьянствует, кто там неполные семьи. И особое внимание всем этим детям. Понимаете? Соңгы тәүлектә республикада 641 кешедә коронавирус ачыкланган. Инде берничә көн соннар кимүгә бара. Авыручыларның 76-сы хастаханәгә салынган, ятып дәваланучылар саны шулай ук
әзәйе. Россияда соңғы тәулікте 36,605 кешегә ковид диагнозы қойылған, узган көн белән чагыштырганда 4000-гә кимрәк. Бүгеннән Казандагы Җиңү проспекты, Кәҗә бистәсе, Яшьлек һәм авиатөзелеш метро станцияләре янындагы вакцина ясату пунктлары кыскартылган эш графигына күчә. Алар иртәнге 8-дән кичке 7-нче яртыга кадәр эшләячәк. Безнең редакциягә Аксубай районыннан Карасу авылы халкы мөрәҗәгать итте, аларны зиратка бару юлы булмау мәсьәләсе борчый. Шунда ки быел зират тирәсендәге кырга көнбагыш утыртканнар, авылдан анда илтә торган сукмак электр көтүчесе системасын әлегә. Машина белән дә җыяуда йөреп булмый диyorlar. Халык һәм җирле хакимият проблеманы хәл итә алганмы? Теманы Инзилә Хусайнова дәвам итә. Анда раньше юл бар иде. Вот отсюда начинается поле, дальше уже на машине не проедешь. Бу җирләр Аксубай районының Карасу авылы территориясе санала. Элек зиратка менә шушы юл аша машинада барып җитеп булган. Быел хәл үзгәрә. Вячеслав Ихтонов сүзләренә караганда зират кыр уртасында калган. Бу Аксубай районы Карасу авылы зиратта. Язын аның әйләнә тирәсенә көнбагыш утыртканнар. Күргәнегезчә, хәзер бирегә үтәр өчен бер генә юлда юк. Кешеләр менә шушы көнбагышларны йыра чакрымнан артык араны җәя үтәргә мәҗбүрләр. Элегрәк монда машина белән дә үтеп була иде диләр. Зиратка илтә торган тагын бер юл бар, ул ферма аша уза, тик быел җәен аның янына электрон көтүче системасы куйганнар. Хуҗалыкның эше җиңеләйгән, ә җирле халык сукмаксыз калган. Раньше оттуда мы с дедушкой, когда на кладбище ехали, была дорога у нас, где ферма, приезжали отсюда и заезжали к воротам. Сейчас, получается, отсюда нет доступа, потому что там стоят электрошокеры. Аныклары бар, барсыда каталар, зияретке баралар. Здесь родители, жена у меня. Күз алдыгызга китергез, ул зиратта минем әти, яни хатыным җирләнгән, мин анда ничек барырга тиеш? Бу хәлнең сәбәпләрен ачыклар өчен без Аксубай районы хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Безнең инде ул авылның поселенчесе мәрхүм булды. Яңа поселенче салып куйдык. Ул кырыл юлларын белмичә инде яңа инвестор килеп, кладбище турында сүз, зират турында сүз булмаган. Кергән инде сельхозработниклар беш шешкәннәр, юл калдырмыйча. Менә атна 10 көнлек безгә инде обращение булды. Без хәзер инде инвестор сөйләштек, араны җиштырып алалар. Халык мөрәҗәгатеннән соң зират юлы өстендәге көнбагышны җыеп алалар һәм юл ачыла. Мөрәҗәгатьтән соң юл салынды. Менә инвестордан без сорап алдык. Техника, трактор, МТЗ 82 бирде погрузчик белән, бульдозер белән. И шул мөрәҗәгатьтән соң без юл салдык. Клавишага хәзер барга була, сукмак бар. Юлны временка жасадылар. Вот шуның белән рәхмәт. Карасу халкын зират буенча тагын бер мәсьәлә борчы. 8 ел элек үзара салым акчасына зиратның коймасын алыштырган булганнар, тик өлешчә генә. Буе белән яңартырга акча җитмәгән. Безгә район хакимиятендә вәгъдә итүләренчә бу эшне тәмамларга җыеналар. 14 елда алар эшне башлаган булганнар. 12 мең жарым җыйганнар халыктан. Шуңа тагын 50 мең дәүләт биргән. 62 мең жарымга алар материал алганнар да, глава поселения 200 мең рабочий белән жарты зиратны габрын алыштырганнар яңага. Ә инде быел алар аны улышны бетергә җыйналар. Быел буквально 3 көнлек заседание булды. Яңа глава поселения куйдык. Шунда сөйләштек. Шул калган мине быел эшләп бетергәдик. Зират тирәсендә санитар зона булырга тиеш. Кырга көнбагыш чәчкәндә нормативларны үтәгәннәрме? Басу зиратка артык якын түгелме? Әлеге сорауларны Роспотребнадзор идарәсе вәкилләренә бирдек. Для сельских кладбищ расстояние для авыл зиратларының санитар саклау зонасы 50 метрны тәшкил итә. Шушы арада торак йортлар да, белем бирү, сәламәтлек саклау оешмалары да, спорт корылмалары да, башка объектларда булырга тиеш түгел. Әлеге 50 метрлык зонаны киметеп була, тик моның өчен саклана торган мәйдан өчен яңа проект ясалырга тиеш. Район хакимиятендә әйтүләренчә, барлык мәсьәләләрне уртага салып сөйләшеп, авыл халкын борчыган сорауларны хәл итә алганнар. Димәк, киләсе елгы язгы кыр эшләре кешеләр фикрен һәм Роспотребнадзор таләпләрен истә тотып башкарылачак. Аксубай районыннан Интилия Хусаинова, Данил Филатов, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Ул арада республикада салкын айта, Татарстанда температура төнле урыны белән -2 градуска кадәр төшәчәк. Бу хакта гидрометеорология үзәгеннән хәбәр иттеләр. Инде бүген үк төнле Татарстанда 0 градуска кадәр салкын айтачак. Иртән һәм көндез яңгырлар урыны белән секундына 20 метрга кадәр көчле җил исәчәк. Атна буе һава торышы салкынча, яңгырлы һәм җилле булачак ди синоптиклар. Ялларга таба гына явым-төшемнәр бераз туктап, көндез температура 15 градуска кадәр күтәрелергә дә мөмкин.
Qozonda законсыз эшләүче теш табибларын кем яклый? Ни өчен стоматологка барып, тешсез дә, акчасыз да калган пенсионерларны полиция, Роспотребнадзор, Росздравнадзор да ишетмиләр. Бу турыда бүген Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Рөстәм Миннеханов мөселманнарның үзәк диния нәзарәте рәисе Россиянең баш мөфтие Тәлгат Таҗетдинне кабул итте. Алар хөкүмәт йортында очраша. Әңгәмә барышында төрле конфессияләр арасында мөнәсәбәтләрне ныгыту, буыннан буынга тапшырылып килүче рухи кыйммәтләрне, күп гасырлык мирасны саклау турында фикер алыштылар. Илебез халкы яңа шартларда яшәгәндә берләшергә тиеш. Татарстан Халыклары Ассамблеясы Советы утырышында Фәрит Мөхәммәтшин шулай дип белдерде. Әлегә күчмә киңәшмә бүген Лаешта узды, анда районда милли сәясәтнең ничек алып барылуы, төрле халыкларның мәдәниятләрен ничек сакларга кирәклеге хакында фикер алыштылар. Моннан тыш республикадагы миграция мәсьәләләренә тукталдылар. Федераль үзәк тарафыннан бирелгән күрсәтмәләр турында да сөйләшәләр. Тулырак Рүзәл Шарипов. Будет правильно, если мы выразим свою боль минутой молчания. Татарстан Халыклары Ассамблеясы Советының күчмә утырышы Ижаудагы фаҗигадә һәлак булучыларны 1 минут тынлык белән искә алудан башланды. Фәрит Мөхәммәтшин сүзләренчә, бу вакыйгадан сабак алырга, яшьләрне тәрбияләү һәм иминлек мәсьәләләренә игътибарны арттырырга кирәк. На сегодня уже 17 человек погибло, среди них 11 детей. Вот к чему приводит безответственность. Где-то недогляд в школах, как могли пронести оружие, как могли столько патронов к нему поднести, и столько семей трагедию имеют, а некоторые и жизнь закончили на этом. Аннары сүз өлешчә мобилизацияга күчте. Дәүләт совет рәисе илебез халкының яңа шартларда берләшүе мөһим ди. Бу иҗтимагый сәяси вакыйгаларның асылын халыкка Татарстан Халыклары Ассамблеясы да җиткерергә тиеш. Военный комиссариатлар чакыралар. Алар бик борчыта, әтисен, әнисен, туган томашасын. Ләкин менә күп кенә яшьләребез безнең депутатлар арасыннан да үзенең теләкләрен хәбәр иттеләр. Без бу вакытны читтә кала алмыйбыз. Үзебезнең дәүләтебезне саклап калабыз. Алга таба утырышның төп мәсьәләләренә күчәләр. Район башлыгы Илдус Зарипов Лаешның милли сәясәте белән таныштыра. Биредә 40 меңнән артык кеше яши. Руслар, татарлар, чуашлар, Мари, Мордва, Азәрбайҗаннар бар. Аңлашып яшәр өчен Лаешта күп конфессияле даирә булдырырга тырышалар. Районыбызда милли мәдәниятне, гариф-гадәтләрне яңарту һәм пропагандалау максатыннан күп кенә чаралар үткәрелә. Масленица, Нәүрүз, Ташкирмән авылында Тройсын бәйрәме, Урта Зират авылында Яшә Чишмә, Лыкабан авылында Алма спасы. Шулай ук районда милли тәрбиягә игътибар бирелә. Монда 6 балалар бакчасы тулысынча татар телендә эшли, 13-ндә татар төркемнәре булдырылган. Гомумән район буенча туган телне укыту 31%-ны тәшкил итә. Мәгариф мәсьәләләреннән тыш утырышта республикадагы миграция мәсьәләләренә тукталдылар. Быел республикада 200 меңнән артык чит ил кешесе миграция исәбенә куелган. Аларның күбесе Татарстанга эш буенча яки укырга килгән. Күбесе Үзбәкстан, Таҗикстан һәм Казакъстаннан. Быел чит ил кешеләре кылган җинаятләр саны арткан. Преступления, совершаемые иностранным гражданам, не оказывают существенного влияния на оперативную обстановку в республике. Чит илләрдән килгән кешеләр кылган җинаятләр республикадагы гомуми оператив хәлгә зур йогынты ясамый. 8 ай эчендә алар 441 җинаят кылган. Узган ел белән чагыштырганда бу 24%-ка күбрәк. Аларның күпчелек өлеше кешенең шәхси милке белән бәйле. Поставим вопрос так о работе руководителей национальных культурных автономий по этим вопросам со своими соплеменниками, представителями ваших стран здесь. Пожалуйста, мы вам раздадим эти цифры. Вы, пожалуйста, в повестку дня своей работы это возьмите. Шулай ук бүген Актаныш, Балташ, Биектау районнарында Татарстан Халыклары Ассамблеясының яңа бүлекләрен ачарга дип килештеләр. Моннан тыш Фәрит Мөхәммәтшин Лаешта туып үскән Гавриил Державин һәйкәленә чәчәкләр салды. Лаеш районыннан Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Донецк һәм Луганск халык республикаларының Херсон һәм Запорожье өлкәләрендәге азат ителгән территорияләрнең Россиягә кушылуы буенча референдумның соңгы көне Казанның Сәйдәш мәдәният участогы йортындагы участокка иртәдән үк чират иде. Монда килүчеләр арасында төрле яшьтәге кешеләр бар. Татарстандагы тавыш бирү участоклары халыкара хокукый таләпләргә туры китереп оештырылган. Участоклар 5 көн дәвамында Казан, Ярчаллы һәм Әлмәт шәһәрләрендә эшләде. Күченергә мәҗбүр булучылар яшәгән башка шәһәр һәм районнарга күчмә комиссия вәкилләре барды.
под бомбами вышел, меня эвакуировал. Без туплар шартлаган тавыш астында качтык. Мине ДНРның гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре Россия шигенә кадәр эвакуацияләде. Онда коткаручылар кошылды. Апрель айында Казанга килдек. Бу минем гомеремдә икенче референдум. Беренчесе 8 ел элек булган иде. Потому что хотим мира. Без тынычлык булуын телибез. Идән отыш тавышлары ишетелеп торганда кечкенә балабыз белән чыгып киттек. Бу котышкыч күренешләр иде. Апрельдән бирле Казанда торабыз. Безнең тыныч тормышта яшисебез килә. Тынычлык Россиядә. Быел Татарстанда 154 меңнән артык бала сәламәтләндерү лагерьларында ял иткән, һәр 5нче баланың ялы республика бюджеты хисабына финансланган. Бу хакта бүген министр Тимур Сөләйманов сөйләде. Юламаны сатып алучы ата-аналарның күбесе кэшбэк программасыннан файдалана. Шул рәвешле алар гомуми алганда 500 миллион сум акчасын кире кайтара. Татарстанда оештырылган җәйге сменаларда Донбасстан күченергә мәҗбүр булган 179 бала ял иткән. Мәктәп яна лагерьларына 68 мең укучы йөргән. 5 меңнән артык бала Краснодар крае һәм Кырымда ял итә. Киләсе елны 18%-га җәйге ял оештыру программасы артачак. Кешеләргә түләү мәсьәләсендә дә без үзгәрешләр күрербез, кешеләр аны тояр. Ул продуктларны, питаниене финанслауда да үзгәрешләр булачак. Ул киләсе елны 300 миллионга артык өстәмә бюджет шул махсус программага каралган. Я дөньяны үзгәртәме бүген, я булмаса үзем үзгәрәм. Бу шигырь юлларының авторы Татарстанның халык шагыйре, язучы, җәмәгать эшлеклесе Разил Валиев 75 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Иҗатын сөючеләренә, каләмдәшләрен, дусларын ул Галескар Камал театрына яшигәле дип исемләнгән кичәгә җыйган. Анда Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә килде. Юбилейны ул үткен теле белән аерылып торучы татар әдибе дип атады. Җыр һәм шигърият бәйрәменнән Фәрүзә Мәҗитова. Каләм иясе өчен һәр юбилей кичәсе ул укучысы алдында имтихан тоту ди Разил Вәлиев. Бүген ул эшчәнлегенең һәм иҗатының чираттагы этабына йомгак ясый. Минем әле язасы әсәрләрем бик күп. Мин бүген шулар турында уйлыйм. Һәм менә алдагы 5 еллык турында уйлыйм. Мин үткән 5 еллык турында түгел. Аны котларга килүчеләр арасында каләмдәшләре, дуслары, хезмәттәшләре, фикердәшләре. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин белән 90нчы еллардан алып парламентта 30 еллап бергә эшлиләр. Ул чакта мәгариф, мәдәният, туган телгә кагылышлы хәлиткеч законнар кабул ителә. Республиканың бүгенгесе өчен тырышу иде парламент башлыгы. Юбилярга котлау сүзләрен җиткерә һәм рәхмәт хатын тапшыра. Республика тормышында тирән исполнаган язучылар, сәясәтчеләр арасында аерылып тора. Үзенең теле белән, үткерлеге белән, аннан соң давам күп кенә еллар уйлап йөрисең. Разил нигә булай дип Сүзе китап, шигырьләре көйләргә салынган. Разил Вәлиев сүзләренә язылган җырлар искерми, яңарагына ди аны башкаручылар. Ул менә тормышта дөньяда булган бөтен темаларны чагылдыра җырларында ул ватанны ярату, туган ил, туган якны, әти-әниләрне, балаларны ул бик әйтегендә күп кырлы шундый шәхес. Җырларга бик җайлы, чөнки аның сүзләре берсенә берсе менә ятып бара, ялгышырга да мөмкин түгелдер. Ул белмим менә шул тиклем йөрәгеннән чыгарып язган. Бу чын мәгънәсендә җыр һәм шигърият бәйрәме ди кичәгә килгән тамашачылар. Ул үзенең шигъриятен дә алып бара, ул үзенең сәяси эшчәнлеген дә алып бара, ул актив җәмәгать эшлеклесе. Менә бу уңайдан мин аңа сыкланып һәм дә аңа узын гомер, узын иҗади гомер теләп калам. Халыкның сөекле яраткан шагыйре. Ул җырлар авторы. Искиткеч матур җырлар һәм бөтен илгә таралган җырлар. Һәм бөек җырчыларыбыз башкарган илһамнар, Айдар Бигишевлар. Разил абый туган ягын бик ярата. Кайтмаган айы булмаса да килеп кайтып йөри, булдыра алганда сабан туйларга шуңкыра. Мин горурланам шуны якташым булганга. Яшьтәмени хикмәт, иҗат ителгән әсәрләр кадерле ди шагыйрь, ә киләчәктә татар халкына язасы, әйтәсе сүзләре бар әле. Минем әле яза башлап, язылып тәмамланмаган әсәрләрем шактый бик күп. Һәм язарга хыялланып йөргән әсәрләрем бик күп. Ходай Тәгалә миңа исәнлек, саулык биреп, шуларны төгәлләргә, яңаларын башларга мөмкинлек бирсен иде. Дәрәҗәдән ташып аксын шатлык. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.
Зенит Казан волейбол командасы яңа сезонга әзер. Ир-егет спортчылар беренче уенны 2 октябрьдә үткәрәчәк. Бу хакта матбугат конференциясендә сөйләделәр. Казанлыларның беренче көндәше Оренбургның нефтяник клубы була икән. 15 октябрьдә Казан волейболчылары Мәскәү Динамо белән суперкубок өчен ярышачаклар. Бу сезон үзенчәлекле, халыкара ярышларда катнашмыйлар. Шуңа бөтен игътибар ил чемпионатына юнәлтелә. Исегезгә төшерәбез. Зенит Казан командасы үз тарихында 10 тапкыр ил чемпионы булып танылды. 7 мәртәбә чемпион лигасында җиңделәр. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Сбережения не только от слова «беречь», но и приумножать. По программе «Почетный пенсионер» финансовый центр «Открытие» предлагает до 15% годовых на ваши сбережения. В клинике «Глазная хирургия» Расческов мировой стандарт лечения катаракты. Операция – ответственный шаг. Требуется консультация хорошего специалиста. Казанский цирк представляет впервые в Казани цирковой мюзикл «Аладдин». Количество спектаклей ограничено. Мыши, крысы, ротобор. Крыс и мышей уничтожает. Юбилейные концерты ансамбля танца «Казань». Шоу «Казанские сокровища» с участием звезд татарской эстрады. 6 октября Самара, 7 октября село Старая Кулатка, 8 октября Волжский, 9 октября Волгоград, 10 октября Астрахань. Добро пожаловать в мир музыки и танца. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. Срочно нужны деньги? Поможем всем, от студентов до пенсионеров. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте центрофинанс.ру. Телефон 8 931 106 54 91. Лечение катаракты от 18 тысяч рублей. Лазерная коррекция зрения 13 500 рублей. В Республиканской клинической офтальмологической больнице за один день. Только до 15 октября. Кадерле томашачылар, без сезнең белән бергә яңа сезонга сәяхәткә кузгалабыз. Рәхим итегез, 117нче сезонны бергә үткәрик, 12 яшьтән өлкәннәр өчен. ЖК «Светлая долина». Семейный жилой комплекс в Казани. 3 детских сада и школа. Акбарсдом. Дом там, где мы. В магазинах «Улыбка радуги» только 30 сентября скидка 35% на 1000 товаров. Только по карте покупателя. Исәнмесез, эфирда хаватырышы чыгарылышым сүзне ганәченең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастер җаныгыз теләгән корпуслы җиһазга сентябрь азагына кадәр 5% ташлама бүләк итә. Ә хәзер шалтыратсагыз җиһазның дизайн макеты һәм килеп үлчәү бүләккә вакытны сузмагыз. Шалтыратыгыз телефон 267 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә болытлы, яңгыр явачак 8 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада сүрән көн температура 7 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида яңгырлы җылылык нибары 6 градус. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта болытлы көн, явым-төшемнәр көтелә, температура 5 градус. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә яңгыр явачак 9 градуска кадәр җылыта. Чиста Нурлат Мамадышта яңгырлы 8 градус җылы. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Айверс банкы бизнеска яңа тышкы икътисади эшчәнлеккә күнегергә ярдәм итә һәм бушлай исәп-хисап счеты ачарга. Халыкара банкларда төрек лирасы, Кытай юаны, Казахстан тенглары белән эш иткәндә түбән комиссия тәкъдим итә. Банк Аверс помогает бизнесу адаптироваться к новым условиям внешнеэкономической деятельности. Банк расширил возможности по валютному обслуживанию клиентов. В рамках акции «Выгодный ВЭТ для бизнеса» Банк Аверс предлагает бесплатное открытие расчетного счета и сниженную комиссию на международные переводы. Банк Аверс. Надежность имеет традиции.
Merkezimiz Qozonda bulutlu kun, yağmur yağışaq, temperaturu gündüz 6-8 gradus жылы. Jil kun batışdan ortacha tezlikda yağmur vaqtida kuchayı. Atmosfera bosimi tirkimish bahonasining 756 mm tashkil etdi. Havoning yog'ishtirma shadimliligi 91%. Havo turish turida shular edi. Bizning kanalda qoling'iz.